Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Буа районы Авангард агрофирмасы язгы чәчү чорына практика үтү өчен студентларны кабул итте. Апас районы Каратун урта мәктәбендә республика күләм куркынычсыз тәгәрмәч яшь инспекторлар хәрәкәте бәйгесенең муниципаль этабы узды. Казан туристлар арасында бик тиз популярлаша. Туристлар ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасы исемлегенә кертелгән тарихи һәйкәлләрне карыйлар, милли ашлар белән сыйланалар. Табигатьнең иң матур аена майга кердек. Бу атнада республикада тотрыксыз һава торышы күзәтелә. Бүген 2 майда синоптиклар урыны белән яңгыр фаразлый. Көндез һава температурасы 14 градуска кадәр җылы була. Иртәгә исә җомга көнне һәм ялларда яңгырлар яву көтелә. Төнлә һәм иртән урыны белән хәтта кар булыр ди синоптиклар. Төнлә һава температурасы 4 градус тирәсендә, урыны белән 1 градуска кадәр салкын. Көндез һава температурасы 8 градустан да югары күтәрелми. Үзегезне саклагыз, җылы киенеп йөрегез. Һава торышының нинди булуына карамастан, республика аграрийлары бер туктаусыз кырларда эшләүне дәвам итә. Саба районында да бу көннәрдә игенчеләр язгы чәчүне, үсемлекләрне тукландыруны тиз арада төгәлләү өчен тырыша. Киләсе язмабыз Саба районыннан. Язгы хезмәт, көзге хөрмәт. Мөхәммәд Шин крестьян фермер хуҗалыгында бертекле культуралар 1106 гектар мәйданны тәшкил итә. 300 гектар уҗым, 806 гектарда сабан культуралары, 1 еллык үлән 31 гектар. Мөгезле эре терлекнең баш саны арту сәбәпле быел кукуруз мәйданында арттыралар. Хуҗалыкта ул 500 гектар мәйданда чәчелә. Елдагыча беренчеләрдән булып районда башладык. Ул теге беренче булу өчен түгел инде. Без ел сайын иртә башлыйбыз, чөнки хәзер менә 40 елга якын эшләү нәтиҗәсендә кем яз көне иртәрәк эш башлый, шул ота инде. Чөнки дым бар чагында җиргә ашлыкны тыгып калырга кирәк. Шушы көннәрдә булачак уңышның язмышы хәл ителә. Ул механизаторларның, белгечләрнең килешеп, киңәшләшеп эшләүләренә, хезмәтне оештыруга, чәчү компаниясенең кыска вакытта башкарылуына бәйле. Без чәчкәндә культивация белән чәчмибез изен районнарны күбрәк 2 кат тырмалап чәчәргә тырышабыз. 4 сантиметр тирәнлектә симерәләр дымга төшерәбез симерәләрне. Артыннан катуклап барабыз сразу. Басуда эшләүче техниканың 95% яңа. Соңгы 5 елда хуҗалык аны тулысынча диярлек яңарткан. Ягулык та җитәрлек әзерләнгән. Орлыклар иң элек ындыр табагында эшкәртү үтә. Менә чәчкән вакытта без 100 килодан 120 килограммга кадәр сложный ашлама белән чәчәбез инде. Район буенча исәпләгәндә язгы культуралар 13728 гектар мәйданны тәшкил итә. 7000нән артыгы арпа, язгы бодай 3000 гектар. Авыл кешесе өчен иң җаваплы чор елны туйдырырлык көннәр бу. Авыр, мәшәкатьле, тузанлы эш булса да, икмәк игүдән, азык-төлек муллыгы булдырудан да игелекле, саваплырак хезмәт юк. Башкарган эшләре уң булсын, һава шартлары уңай килеп, басулардан мул уңыш җыеп алырга язсын. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Язгы чәчүнең хәлиткеч чорында Буа районы Авангард агрофирмасының кадрлар составы студентлар хисабына да тулыланды. Җитештерү практикасы кысаларында егетләр дәресләрдә алган белемнәрен ныгыталар, акчада эшлиләр. Файдалы хезмәттәшлек турында Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин репортажында. Фаил Әхмәтов Казан аграр университетында укый. Быел 2нче тапкыр практикага Авангардка кайткан. Урып җыю вакытында комбайн иярләгән иде. Хәзер Беларус тракторына утырган студент эш шартларыннан канәгать. Кешеләре яхшы, механиклар инде булса, нәрсә булса инде җимерелсә, булучы кеше бар инде үзеңә тегән узармыйсың. Студентлар стажировкага Казан, Уфа авыл хуҗалыгы юнәлешендәге уку йортларыннан килгәннәр, алар барысы да эшкә урнаштырылган. Тракторлар отырттык, комбайннарда да йөриләр инде. Икесе агроном, безнең агрономнар да килделәр. Икесе тегел кеше агрономда, посевной комиссида йөриләр чәчүдә икесе. Булышалар инде. Калган шул нидә фермада, кармаразлачта как раз. Агрофирмада быел яз барлыгы 11 студент практика үтә. Алар әйтүенчә, биредә алган тәҗрибә аларга белгечлекне үзләштерүдә нык булыша. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Бу көннәрдә, ягъни 4 майда, республикада Хәтер бакчасы халыкара акциясе уза. Анда теләгән һәркем кушыла ала. Акция барышында Бөек Ватан сугышында катнашкан яки яу кырында һәлак булган каһарманнар истәлегенә агачлар утырталар. Әлеге чара Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгына багышлана. Быел Хәтер бакчасы акциясе республикада 5нче тапкыр үткәрелә. Барлыгы 50 мең агач әзерләп куелган. Искәртеп узабыз, алдагы елларда чарада 83 меңнән артык кеше катнашкан, 3 миллион 500 мең агач утыртылган. Республикабыз районнарының һәр мәктәбендә диярлек юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары отрядлары эшләп килә. Алар арасында һәр елны куркынычсыз тәгәрмәч дип исемләнгән бәйге үткәрелә. Аның төп максаты балалар катнашында юл транспорт һәлакәтләрен булдырмау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белүче буын тәрбияләү. Шушы көннәрдә Апас районында бәйгенең муниципаль этабы узды. Биредә район мәктәпләреннән килгән 18 команда катнашты. Кемнәр җиңүче дип табылды? Бу турыда алдагы язмада. Уку елы ахырына якынлашкан мизгилләрдә ел сайын районда республика күләм куркынычсыз тәгәрмәч яшь инспекторлар хәрәкәте бәйгесе уза. Быел да Каратун урта мәктәбендә аның муниципаль этабы оештырылды. Без инде уку елы башыннан ук ЮЭТ кагыйдәләрен өйрәнәбез. Аның өстендә күп итеп эшлибез. Балалар бик теләп катнашалар. Безнең мәктәбебездә ЮЭТка багышланган кружогыбыз да үтә. Ярышта укучылар тормыш иминлеге нигезләре, юл йөрү кагыйдәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча да белемнәрен тикшерде. Без Апас мәктәбендә медицинадан әзерләндек. ЮЭТ руководителе Нурия Талховна өчен бик зур рәхмәт. Ул безне бик яхшы иттереп өйрәтте. Күп эшләр эшләтте. Яхшы урын алырга телибез. Укучылар иҗади бәйгедә дә сынатмый, үзләренең талантларын күрсәтә. Барлык этапларны үткәннән соң ярышның йомгаклау өлеше башланды. Оештыручыларга әйтәсе килә. Рәхмәт. Монда хәтле килгән, анда автобуслар көтеп тора, организаторларга. Командалар арасында айрым урыннар билгеләнде. 3нче урынга Мырзалар мәктәбе, 2нче урынга Табар Ширкене мәктәбе лайык дип табылды. 1нче урынга Каратун урта мәктәбе ия булды. Җиңүче командаларга саллы бүләкләр, дипломнар, кубоклар тапшырылды. Алдык 1нче урыннар. Безгә бирделәр, безнең классыбызга бирделәр принтер. Без 1нче урын алганга бик шат. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Бүген Казанда яшь-үсмерләр масса күләм мәгълүмат чаралары һәм Идел очрашулары 34 киностудияларының халыкара фестивале тамамлана. Анда республика башкаласындагы төрле медиа үзәкләрдә түгәрәкләргә йөрүче балалар һәм профильле факультет студентлары катнаша. 4 көн дәвамында журналистлар, тавыш операторлары, режиссерлар һәм блогерлар дистәләрчә мастер-класста катнашты. Арчада һәм Тәтештә булдылар. Безнең коллега, парламент хәбәрләре алып баручысы, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясының сәяси күзәтүчесе Дмитрий Второв республикада масс-медианың ничек үсүе турында сөйләде. Моннан тыш, ул яшь хәбәрчеләргә телевидениедә эшләү нигезләрен аңлатты. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Казан белән Ульяновск арасында елга буйлап пассажир хәрәкәте ачылды. Пассажирларны Горький исемендәге Яшел Үзән заводында төзелгән һәм узган ел суга төшерелгән Муса Җәлил метеоры йөртә. 12 майга кадәр Казан-Ульяновск рейслары көндәлек була, 17 майдан 22 сентябрьгә кадәр күрше төбәккә атнага 3 тапкыр җомга, шимбә, якшәмбе көннәрендә барып була. Юл вакыты 4 сәгать тәшкил итә. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда Идел буйлап пассажир навигациясе 28 апрельдә ачылды. Идел буеның истәлекле матур урыннары туристларны үзләренә җәлеп итә. Аеруча башкалабыз Казан туристлар арасында зур кызыксыну уята. Май бәйрәмнәрендә Казан 5 популяр туристлык маршрутына кертте. Казан үзенең мәдәни бай мирасы белән магнит кебек туристларны тарта. Шәһәрнең кунакчыл халкы үз тарихы, мәдәнияте белән теләп уртаклаша. Май аенда башкалабыз туристлык рейтингында беренче бишлеккә кереп, популярлыгын раслады.
Мы приехали с города Санкт-Петербурга. Без Санкт-Петербург шәһәреннән килдек. Балаларны мәдәни программа белән таныштырабыз. Шәһәрдә йөрибез. Без милли аш-суны бик яратабыз. Тарихны яратучылар ЮНЕСКОның бөтен дөнья мирасына кертелгән Казан Кремле, Зөя һәм Болгар төрле чорларның архитектура һәйкәлләре белән кызыксына. Ишвишмак, Элеш, Кыстыбый, барысы да бик тәмле. Берсендә аерып карап булмый. Бик сыйланабыз. Тәмле тамаклар татар ашларын татып карау мөмкинлегеннән файдалана. Тарихи, мәдәни урыннарда булу, тәмле ашамлыклардан тыш, Казан күңелле тамашаларда тәкъдим итә. Туристлар театрларга, концерт залларына, төнге клубларга йөри. Туристларга Казан бик ошый. Тарихи соборлар, мәчетләр, театрлар, музейлар, парклар, Казан су яр буе. Ял көннәрендә генә өлгереп булмый. Шуңа күрә бу урыннарны кабат күрәсе, кабат шунда әйләнеп кайтасы килә. Фанис Мөхәммәтов, Арина Рахматуллина, Татарстан яңалыклары. Җәүдәт Фәйзинең «Башмагым» музыкаль комедиясы татар театр сәнгатенең мәңге искерми торган легендар әсәре. Казан консерваториясының опера студиясы шәкертләре тарафыннан ул кабат тамашачыга тәкъдим ителде. Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концертлар залыннан Мөршидә Җихан репортажы. Казан консерваториясының опера студиясы оешканнан бирле бик күп спектакльләр куйды. Алар арасында «Башмагым» аеруча яратып сәхнәләштерелгән әсәрләрнең берсе. Менә Хуҗа Насретдинда бик яратып уйнадык, Мәскәүдә дә күрсәттек. Менә хәзер инде Башмакка яңадан кайттык. Безнең ректорыбыз Вадим Рович Дулаталиев әйтте, нәрсә уйларга, мондый шедеврны уйнарга да уйнарга инде Татарстаныбызга күрсәтергә, шундый матур яшь буынны, җырчыларны күрсәтергә, сәләтле балаларны күрсәтергә, оркестрыбыз бик сәләтле татарика, хор, солистларыбыз, режиссер бик матур итеп куйган әсәрне. Менә күптән түгел генә Ширимшанга барган зал тулай шагырым тулы, аншлаг иде, бик рәхмәтле булдылар, бик матур итеп кабул иттеләр безне. Тамашачылар арасында Галимҗан ролен Фәхри Насырдинов, Сәрви ролен Галия Кайбицкая башкаруын сагынып сөйләүчеләр дә бар. Әмма яңа буын артистлары да бик талантлы ди Гөлфәния ханым. Шундый матур спектакль, искиткеч яшьләрнең тавышлары, киемнәре, борынгы татар ничек яшәгән шуны күреп хушланабыз, бик матур. Спектакльдә башмакларның югалуы Кәрим байның бөтен эшен чуалта. Ул рольне бу куелышта Инсаф Ганибаев башкара. Мондагы мәгънә, бу әсәрдәге мәгънә, мондагы ниндидер юмор яктан килгәндә, ул хәзерге вакытта да бик актуаль кешеләр өчен. Шуңа күрә миңа калса ул үлмәячәк, ул куелачак, аны халык караячак. Кешене бит мәхәббәт яшәтә дибез. Күрәсең, әсәрдәге Галимҗан белән Сәрвәрнең мәхәббәте Башмагымны мәңге тузмый, тузан да кунмый торган әсәр иткән. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Иртәнге 9 тулып 40 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.